Башкорт халкының Урал батыр Кубайры кеүек, якут халкының да эпик кумарткалары бар. Якут эпосы Олонхо дип атала. Кубайыр һөйләүсе Сәсән дип танылган. Ә Олонхо башкарусы Олонхо суд дип йөртелә. Kene kehbara atın ürdüvar kantan emetten karı kurtuya kaların kelen katın maska katanıt öğren kurduk kapkının olurun keste es kumun ilciday babıta tas kumun dalbıday babıta jalanna çın kalin diyeke kulunnu tefter bite kurupas kılıdayıp bıta ol ihen asım atın samıga kuzgına kım yılan kebiste cebinne kartı gırniksiz sıtta allara doydu ile beytlen köşten kelle. Башкортстанга Саха-Якут иленән Олонхо судтар һәм уларның укучылары килде. Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт педагогия университетында Башкорт Кубайырын һәм Якут Олонхоһын башкарусы яшьтәр очрашты. Улар бер-берсенең һөйләү усулы, иҗат мәктәбе белән танышты. Молодежь должна приобщаться к своему самому главному наследию. Я считаю, что там в эпосе у любого народа, это, поскольку он является очень архаическим, и в нем сосредоточена вся история народа, молодежь должна это знать. Бурын-бурындан телдән телгә тапшырылган Олонхо батырдар ил тарихы турында көйләп һөйләй. Олонхо батыры илде дошмандан хаклай, кешеләрне төрле авырлыклардан коткара, халыкты йонсыткан диюдәрне, явыз күстәрне еңә. У нас есть очаги традиционного бытования. И там в очагах традиционного бытования до сих пор живы люди, которые помнят, как исполняли их любимые Олонхо-суды, тот или иной сюжет Олонхо.
если на какой-нибудь сюжет или песню, монолог Нургун Батыр Стремительного, если современный композитор создать эстрадную песню, просто этому композитору не жить в республике Саха-Якутия. Поэтому народ очень придерживается сам и требует от этого от нас, от фольклористов. Һәр Олонхосуттың сығышы мәктәбенә карап айырылып тора. Борындан килгән Олонхо йөкмәткеһен, башкару стилен бозмаска, тавыш тембрын тоту мотлак. Үйрәтүсе булган, зур хәреф менән әйткәндә остазы булган бала, ул охшатып һөйләне үзенең укытучысына. Ул тулыгынса уны кабул иткән. Ә инде әйтәйек, ике бала башкарды бер нитеклем икенсерәк. Менә кызыкай бер төрле һәм теге егет. Улларның икенче төрле стиль икәнен без күрдек. Һәм уларның икенче укытучылар икәнлеген һәм шунда әйтеп тә киттеләр. Олонхосуттың үзенчәлеге, үз башкару стиле, вәзене бар. Саха-Якут илендә бүген уларның 100-гә якын укучысы бар. Ә иң осталары халык алдына сыга. Бүген Саха-Якут Республикаһында Олонхоны һаклап калган Олонхосуттарга президент айына 30 мең сум стипендия түләй. Һәр Олонхосут янында яшьтәр туплана һәм мәктәп асыла. Работал я последние 50 лет учителем. Учителем физкультуры и начальных классов, потом с 65 лет учаю детей к исполнению нашего народного эпоса Олонхо. Суть в чем? Вообще почти забыто было исполнение Олонхо в нас. Ситуация. Старые исполнители уже из жизни ушли, поэтому вообще забыто было исполнение. Почти. Но я, например, слышал 3 исполнителей Олонхо, 3 Олонхосутов. Настоящих, можно сказать. Когда у меня было 9-10 лет во время войны. Октябрь революцияһына тиклем Саха-Якут илендә Олонхо бик нык таралган була. Репрессия елдарында бик күп Олонхосуттар халык дошманы дип юк ителә. Олонхо язылган кагызлар яндырыла, Олонхоны башкару тыела. У нас у якутов каноны были живы, скажем, до 2000 года. И поэтому народ
полностью помнит, и даже мое поколение помнит. Я, например, захватила 70-е, 80-е годы исполнение настоящих олонхосутов, импровизаторов. И поэтому я знаю, что такое эпическое пение, как эти все каноны придерживаются и так далее. Якут героик эпосы Олонхо кешелек дөньяһының авыз тел һәм рухи мәдәни хазинаһы дип игълан ителә. Һәм Олонхо ЮНЕСКО тарафынан һакланган дөнья мәдәнияте комартлары исемлегенә индерелә. Олонхо үҙәге асыла, театрлаштырылган тамашалар, халык байрамдары оештырыла. Якут героик эпосы Олонхо өйрәнелә, һаклана. Башкорт кобайры дигән уникаль милли хазинабыз да кисекмәстән ысын игътибар, яңа күтәрелеш бирерлек ярдәм көтә.